Тапшыруыбызны башлыйбыз, дуслар. 1955 елның 6 сентябрендә Аюповлар гаиләсе Исмаил абый һәм Фәридә апаның көтеп алынган 4нче балалары туа. Аңа Идрис дип исем бирәләр. Бүген ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шушы юбилей тантанасы белән ихластан аны Самарадан тормыш иптәше Зимәрия, Шигуныдан Анай апа, Димитревградтан Халида апа, Сызрын шәһәреннән Сара җиңги гаиләсе белән, балдызы Фәния, баҗасы Назым, яраткан сеңлесе Алисә һәм Хусаин бала оныклары белән котлыйлар. Идрисыбызга кадәр Адилә һәм Халида апасы, абысы Гаяз, бар яктан да аңа үрнәк һәм терәк булып, татулыкта матур балачак кичерәләр. Ләкин аңа бары 17 яшь чагында көтмәгәндә гаиләгә кара кайгы килеп, әтиләре үлеп китә. Шуңа күрә ул гаиләнең авыр хәлен аңлап, тиз ара шоферлыкка укып бетереп, Искра колхозында хезмәт итә башлый. 2 елдан соң аны армиягә алалар. Ул анда да сынатмый. Әнисенең юанышы булып, хәрби хезмәтен үти. Әнисенең исеменә килгән улы өчен рәхмәт хатлары яралы йөрәген тынычландырып тора. Әниләренең гомерләре дә кызганычка каршы озын булмый. 2002 елны ул да мәңгелеккә китеп бара. 1976 елны ул яраткан яры Румиягә әйләнә. Аның тырышлыгы, йомшак күңеллелеге гаиләне иминлектә яшәтә. 27 ел бергә гомер кичереп, алар уллары Рамил белән кызлары Мәрьямны үстерәләр. Кайгылар кичерергә язган Идрисыбызның башына 2003 елда көтмәгәндә кабат тагын бер афәт төшә. Аның ярты җаны Румиясе дә үлеп китә. 2 ел алар бик авыр балалар белән кайгы кичерәләр. Ләкин язмыш дигәннәре аңа картлык көннәрендә булса да бәхет татырга язган күрәсең. 2005 елны Аллаһы Тәгалә аны уникаль, кабатланмас, бик акыллы, киң күңелле Зимәриябез белән таныштыра. Аның белән иңне иңгә куеп, инде менә 15 ел бергә гомер кичерәләр. Бүгенге көндә Самара шәһәрендә яшәп, уллары Рамил, киленнәре Алисә, оныклары Рәсим һәм Камил, кызлары Мәрьям, кияүләре Рамил, оныклары Илдар һәм Раниянең һәр адымнарына шатланып, бергә яшәп киләләр. Идрисыбыз лаеклы ялда булса да тик тормый. Ул һаман балаларына ярдәм итеп, матур яшәп килә. Бары бер көн генә аермасы булган туган көннәре дә аларның. Иртәгә 7 сентябрьдә Зимәриябезнең дә бәйрәме. Шуңа уртак бәйрәмнәре белән чын күңелдән котлап, без аларга исәнлек, саулык, гаиләләренә иминлек, тынычлык телибез. Бала оныклар алда да шулай кадерләп, хөрмәтләп кенә яшәсеннәр. Без дә сезнең өчен тик шатланып торыйк. Барысы өчен дә рәхмәт әйтеп, сезгә җир шарының иң изге теләкләрен юллыйбыз. Һич берәүнең теле бармас юбилярны хурларга. Балаларыңны өйрәттең туганнарны зурларга. Тормыш үзгәрде ди халык. Хәзер бит башка заман. Тик шулай да сезнең ишек туганга ачык һаман. Җыелышып монда кайту һаман да рәхәт безгә. Кылган игелекләреңә рәхмәтебез зур сезгә. Күңелләр ярсыган чакта кайтабыз да китәбез. Юбилейң хөрмәтенә зурлап теләк әйтәбез. Агыйделнең суы ага, калдырып кымын ярда. Күңел тыныч, җанга рәхәт, Идрисыбыз син барда. Тагын озак еллар яшигәле бергәләп, шатлыкларны, борчуларны тигез итеп бүлгәләп. Хөрмәтле Идрис абый һәм Зимәрия апа, гомерегез имин һәм тыныч булсын. Алдагы җыр якыннарыгызның музыкаль бүләге булып яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Şap buldu da indi uzdu. Kurde başlar türlüsün, kadirli bugün gelse. Kurde başlar türlüsün, kadirli bugün gelse. Bugün gelse kadirli, üzüp durra bağırını. İhma tur yaşisi idi, alda kalgan ömrüne. Bugün gelse kadirli, İhma dur yaşisi idi, alda kalgan ömrüne.
тимәс ризык бабык кияр тимәс үссәктә безнең яшьлегебез бит ул ничек кенә дисәк тә безнең яшьлегебез бит ул ничек кенә дисәк тә бүгенгесе кадерле өзеп тора бәгырне матур яшисе иде алда калган гомерне бүгенгесе кадерле өзеп тора бәгырне матур яшисе иде алда калган гомерне Ничек кенә димәсәк тә безнең үткәннәребез узганнардан шушы көнгә килеп җиткәннәребез узганнардан шушы көнгә килеп җиткәннәребез бүгенгесе кадерле өзеп тора бәгырне матур яшисе иде алда калган гомерне